Хайырлы ирте. Илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары Туры эфир студиясында Чулпан Әмири безнең бүгенге чыгарылышты. Орлыкның сыйфаты нинди? Республика хуҗалыкларында шәчүлек материалларының торышын тикшерәләр. Актанышта театр сәнгате чәчәк ата. Районда театр айлыгы гөрләп узды. Тормышның төбеннән күтәрелгән кеше, язучы Нурислам Хәсәновка 80 яшь. Бүген Татарстан Дәүләт Советының 20-нче утырышы була. Көн тәртибенә 20дән артык мәсьәлә тәкъдим ителде. Эшмәкәрләрнең хокукларын яклау буенча вәкаләтле вакил һәм балалар омбудсмены докладлары тыңланачак. Парламент комитетлары фикер алышу өчен 11 закон проектын әзерләгән. Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин экспертлар советының ролен билгеләп үтте. Алар парламентның барлык 8 комитетында эшли, закон проектларын әзерләүгә тармакларның тәҗрибәле белгечләре җәлеп ителгән. Республикабызда Киров өлкәсе муниципаль берәмлекләр советы делегациясе булып китте. Лаиш районында күршеләргә муниципалитет мөмкинлекләрен күрсәттеләр. Татарстан муниципаль берәмлекләр советында узган очрашуда ассоциация җитәкчесе Әгъзәм Габайдуллин халык хакимияте эшчәнлегенең нечкәлекләре, җирлекләрнең вәкаләтләрен тормышка ашыру юллары һәм үзара салым программасы турында сөйләде. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары Ришат Хәбипов агросәнәгать комплексының эшчәнлеге белән таныштырды. Хәзер Татарстан авыл хуҗалыгы җитештерүнең тулаем күләме буенча илдә 3нче урында тора. Товарларның яртысын диярлек фермерлар һәм шәхси ярдәмче хуҗалыклар җитештерә. Соңыннан Татарстан һәм Киров өлкәсе муниципаль берәмлекләре советлары арасында хезмәттәшлек турында килешүгә кул куелды. Килешүдә безнең бөтен сфераларда чагылган, булмасын ул сәнгать өлкәсе, булмасын ул авыл хуҗалыгы өлкәсе, булмасын ул гомумән менә нинди муниципаль берәмлекләрдә нинди проблемалар бар, ул проблемалар ничек менә хәл итү юллары турында без бүген инде бу шартнамәдә күрсәтәчәкбез. Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе һәм матбугат.ру порталы тарафыннан блогер татар бәйгесе игълан ителгән иде. Мәгълүм булганча, нәтиҗә халыкара туган тел көнендә чыгарылды, шушы көннәрдә җиңүчеләрне бүләкләү тантанасы үткәрелде. Аны хәбәрчебез Мөршидә Җиһанда күреп кайтты. Заман таләбе буларак көндәлек тормышыбызга яңадан-яңа аралашу чаралары үтеп керә. Блогерлык барлыкка килүдә нәкъ шул шаукымның бер юнәлеше. Мин сыер саучы булып эшлим. 29 ел инде фирмада. Һәм минем блогымда сыер саучының эше, хезмәте, көн күреше. Хәзер минем бүген көндә 51 меңнән артык подписчигым бар. Әле кайчан гына татар телендә аз-маз сукалаган социаль челтәрләр хәзер ана телебездә шактый ук шома сөйли. Татар телен үстерүдә без зур өлеш кертәбез дип саныйм мин. Чөнки менә кемнәрнеңдер гаепләп тору, татар теле бетә, югала дип без үзебездән башларга тиешбез. Татар телен үстерү стратегиясе дип әйтәбез икән. Шушындый заманча алымны да файдаланырга кирәк. Телебезнең киләчәк язмышы мәсьәләсендә бу чыганакны, бу искиткеч зур аудиторияны без игътибарсыз калдыра алмыйдык. Һәм без аны үзебезнең менә тел язмышы файдасына җигәргә дигән шундый бурыч алдык үстебезгә. Бу юлы бәйгедә өстенлек махсус үз һөнәренә мәдхия укучыларга бирелде. Чөнки һәрбер кешенең үзенең һөнәре бар. Безнең күпмедер вакытыбыз эштә уза. Шуңа күрә кемнәр блог алып бара, шулар катнаша. Кемнәр алып бармый, үзенең һөнәрләрен интернетка чыгара башласыннар иде дигән тәргиш белән дә башланды инде бу эш. Бәйгенең шартлары буенча жюри 10 җиңүчене сайлады. Шунысы да мөһим, сайлап алу мөмкинлеге булды. Иң беренче чиратта менә бу бәйгене оештырганнар өчен бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Чөнки чыннан да әле менә шушы көнгә хәтле татар блогерлары өчен уздырылган шундый киң масштабтагы бәйгеләрнең булганы юк иде. Шуңа күрә бу бәйге бик зур игътибарга лаек дип уйлыйм. Масштаблары буенча миңа бик ошады. Җиңүчеләр 10 гына, менә шунысы гына әзрәк күңелне тырный. Җиңүчеләр киләчәктә күбрәк булса әйбәтрәк булыр иде.
Дөресен әйткәндә инде минем кыз башта кызым бар инде, ул әйтте инде, "Әйдә әтием куялы бераз жараңа" дип инде. Мен әйтәм, "Болай да мен әйтәм, кеше куркытырга болай ни беләм, әйтәм, Инстаграмда кеше куркытырга" дип. Шулай батырчылык итмәде минем башта. Аннан соң инде ул настаивать иткәч инде, әйдә әтием дигәч, ярам әйтәм, менә аныклар тусын, кияүгә чыгырсың да аныклар туыр. Аннан соң куярмын дигәч, аныклар да туды, кияүгә дә чыкты, куярга туры килде инде. Шулай дип куя башлаган инде, шулай дип баш китте инде. Аннан соң инде гармон белән куя башладым бит инде. Гармон инде сынап онытылып бара авыл җирләрендә. Гармон. Без яшьтә, без бәләкәй вакытта урам тутырып гармоннарда уйнап йөриләр абыйлар. Хәзер гармон юк. Шуңа инде әзме күпме яшьләрдә тартылсын, җырлар онытылмасын дип инде үзем өчен дә бәлки тыңлаучылар да булыр дип шулай дип куелган әйбер инде ул. Шулай башланган әйбер. Татарчалаштырып әйткәндә, блогер ул һәркем укый һәм карый ала торган ачык көндәлек. Бәлки шушы бәйге тәэсирендә яңа көндәлекләр ачылыр. Чөнки оештыручылар блогер татар бәйгесенең икенчесен тәкъдим итәргә җыена. Мөршидә Җихан, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Мамадыш районында старт алган «Возрождение» яңарыш фестивале катнашучылар саны буенча рекорд куйды. Муниципаль конкурста барлыгы 4000-гә якын баланың эшен бәяләделәр. Фестиваль 4 этаптан тора, шушы көннәрдә җомга көне этабына да нәтиҗәләр ясалды. Әминә һәм Мәдинә Расуловалар игезәкләр. Кызлар барысына да өлгерә. Шахмат уйный, җырлый, бии һәм конкурсларда катнаша. «Возрождение» яңарыш фестивалендә да алар призлы урынга лаек булды. Кызлар мәдрәсәдә укый. Сынлы сәнгать номинациясендә шушы темага тукталдылар. Җомга көне этабы 3 номинациядә уза. Сынлы сәнгать, декоратив гамәли иҗат һәм шигырь. Соңгысында Ландыш Хәсәнова да мактаулы 1нче урынны яулады. Конкурс миңа бик ошый, чөнки монда шигырьләр сөйләргә кирәк. Мин аны шигырьләр сөйләргә бик яратам, ятларга яратам, видео ясарга яратам. Минем классташларым булышты, укытучы апам булышты, Нәсима апа. Яшь категориясына килгәндә катнашучыларны 4 төркемгә бүлделәр. Жюри әгъзасы Лилия Шәрифуллина сүзләренә караганда, конкурска барлыгы 2000-гә якын эш кабул ителгән. Мондый сан арасында иң көчлеләрне билгеләү җиңел булмый. Бу конкурсыбыз инде берничә ел рәттән үткәрелеп килә бит инде. Анатолий Петрович Иванов инициативасы белән һәм инде укучыларыбыз да бик теләп катнашу. Мондый конкурсның инде дәвамлы булуын телисе килә. Менә быелгы эшләргә күз төшерсәк, алар үзенчәлекле. Ниндидер укучыларның тагын да игътибарлырак, күбрәк матуррак итеп ясарга тырышуларына игътибарны бирдек. «Возрождение» яңарыш фестивален инде традицион исемлеккә кертергә мөмкин. Муниципаль проектка старт 2019 елда бирелгән иде. Аның башлангычы Мамадыш районы башлыгыннан чыкты. Анатолий Иванов җиңүчеләргә шәхсән үзе бүләкләр дә тапшырды. Район башлыгы билгеләп үткәнчә, балалар өчен сюрпризлар моның белән генә тәмамланмый. Шушы көннәрдә шәһәр һәм район оешмалары, предприятиеләре һәм учреждениеләре җитәкчеләре өчен ярминкә узачак. Алга таба да безнең менә балалар үзебезнең үзебезнең милләтебезне саклап калуга игътибарны күбрәк бирсеннәр өчен дип сайладым шу курчакларны. Чөнки һәрбер сайларың менә үз милләтенә ошаш киемнәр. Фестиваль яз көне Троицк ярминкәсе һәм мөселман балалары слеты белән тәмамланачак. Шулпан Әмири, Гөлнә Гыйльмуллина, Фаил Шәйхетдинов, Татарстан яңалыклары, Мамадыш районы. Дөнья күләмендә ковид пандемиясы таралу куркынычы сәбәпле башка шул исәптән яманшыш авыруларын дәвалауга да игътибар берникадәр кимеде кебек. Республика яманшыш авырулары диспансеры табиблары исә элеккеге режимда эшләүләрен куркыныч чирне башлангыч стадияда ачыклап дәвалауны, паллиатив дәрәҗәдәге авыруларга хезмәт күрсәтүне уңышлы дәвам итте. Татарстан радиосының иртәнге эфиры яманшыш авыруларын дәвалаудагы яңалыкларга, паллиатив авыруларга ярдәм итү үзенчәлекләренә багышланды. Республика яманшыш авырулары диспансеры баш табиб урынбасары Илсур Шәймарданов тыңлаучыларның күп кенә сорауларына да җавап бирде. Шулар арасында яманшыш авыруыннан дәваланган кешеләргә ковидтан прививка ясатырга ярыймы? Дәвалау беткәннән соң 3 ай вакыт дәвамында вакцинация үткәрү тәкъдим ителми. Ул вакытта бу авыруларның иммунный җавап бирүе, иммун системасының җавап бирүе
кирәк дәрәҗәдә булмаячак. Шуңа күрә аларга ул тәкъдим ителмәй. Бу вакытта инде 3 ай үткәннән соң, дәвалау биткәннән соң рецидивлар һәм метастазлар булмаган чакта прививканы ясарга кирәк. Шушы актив шырда булган кешеләргә, аларның окружениесендә булган кешеләргә, аларның янында яшәүчеләргә вакцинация ясарга кирәк. Шушы аларның булган кешеләр ясаган очракта инде аларны да саклап калу мөмкинлеге зураячак. Орлыклар сыйфатлы һәм запас белән әзерләнгән. Моны Россия авыл хуҗалыгы үзәгенең Буа районара бүлегендә хуҗалыклардан китерелгән материалны чәчү алды тикшерүе раслый. Район агрофирмаларында һәм фермер хуҗалыкларында быелгы уңыш өчен 19 000 тоннадан күбрәк чәчүлек орлыгы салынган. Лаборатория шартларында орлыкларның ничек тикшерүләре турында безнең киләсе язма. Кырларда нинди уңыш үстереләчәге лаборантларның чәчүлек материалын ни дәрәҗәдә төгәл һәм сыйфатлы тикшерүенә бәйле. Орлыкларны бирегә урып җыю компаниясеннән соң ук алып килә башлаганнар. Бу вакыт эчендә лабораториядә 1000нән артык үрнәк зарарлануга, дымлылыкка һәм башка күрсәткечләр буенча тикшерелгән. Безнең основной эшебез игеннәрнең чисталыгын тикшерү, чәчү буенча эшлибез. Безнең районда хозяйстволар һәм 100дән артык фермерство, шуларның игеннәрен карыйбыз. Чисталыкка тикшерелгәннән соң орлыклар башка белгеч өстәленә эләгә. Биредә аларның энергиясен һәм тишелешен ачыклыйлар. Монысы беренче категорияле агроном Гүзәл Гыймадиева эше. Анда быдай, арпа, сылы, борчак, аларның менә шул ниләрне культураларның, аларның төрле ниләр условия проращивания. Чәчү башланыр алдыннан орлыклар тишелешкә тагын бер тапкыр тикшереләчәк. Моннан тыш белгечләр фитопатологик анализ да ясый, ягъни күгәрек авыруы белән зарарлану дәрәҗәсе ачыклана. Семейным хозяйством заготовлено в нашем районе 4624 тонны. Хуҗалыкларда сату өчен 4624 тонна орлык салынган. Аларның барысы да тикшерелгән. Шулай ук Буа элеваторының орлык заводында 3000 тонна чәчүлек бар. Белгечләр сүзләренә караганда, чәчү материалының 53% элиталы. Документлары булмаган орлыкларны кагыйдә буларак фермерлар куллана. Сүз уңаеннан районда орлыкчылык белән шөгыльләнүче 5 хуҗалык бар. Алсу Сәмигуллина, Хокил Камалтдинов, Татарстан яңалыклары. Казаннан бик еракта урнашсалар да, Актаныш авыллары халык театрлары спектакльләре башкала, республика, чит төбәкләр тамашачыларына иң якыныдыр. Сәхнәдә уйналган һәр спектакль туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елының якты бизәге. Иҗат коллективлары айлыгы да моны ачык дәлилләде. Актаныштан безнең алдагы репортаж. İcadi bәйгедә 38 үзешчән 7 халык театры катнашкан. Авыл сәхнәләрендә куелган спектакльләрдә 340 үзешчән артист уйнаган, 3 коллектив балалар өчен спектакль куйган. Бу саннар профессиональ дәрәҗәдәге чыгышлар белән республиканың башка бер генә төбәгендә мактана алмый. Үзе бер осталык, тәҗрибә мәктәбе. Смотрның максаты районда театр сәнгатен тагында ныграк үстерү, авыл кешеләренең драма коллективларына күбрәк тарту сәләтләрен ачыклау һәм халыкка күрсәтү, татар драматургиясе әсәрләрен күбрәк пропагандалау, яшь буынга патриотик һәм әхлак тәрбиясе бирүне арттыру, тарихи мирас белән кызыксыну, үткәннәр белән киләчәк җипләрен ныгыту. Иске Багады, Иске Байсар, Кучы, Иске Хормаш, Киров, Иске Сәфәр халык театрлары ай дәвамында район мәдәният йортында спектакльләр күрсәтте. Быел Күҗәкә драма коллективы да халык театры исеменә дәгъва кылып, тамашачы алдында имтихан тотты. Иң матур айлык булды. Шуннан да театр айлыгы рәхәтләнеп авылларда театрлар куйдылар. Һәм инде хөрмәтле мәдәният хезмәткәрләр, хөрмәтле артистларыбыз сезнең алда баш иясе килә. Чөнки пандемия булуына карамастан, авыруларга булуына карамастан, сез фронттагыча, элек фронтта да мәдәният хезмәткәрләргә алгы сафта булган, алгы сафларда булып спектакльләр куйдыгыз. Бик зур итеп рәхмәт сезгә. Сезнең алда баш иясе.
Oktanish səhnəsində teatr oylığın Kirov Avulu Xalq Teatrı Jan Kisak draması bilan yumaqladı. Rossiya Güləm İdil konkursunda maqtovlu o'rinlarga erishgan. 2020 yılda Grand Prix yo'llagan Xalq Teatrı bu yılda sınatmadı. Rejissor Alsu Xujina, boshqa dramaturgi Temirg'ali Kilmahammadovning uzak o'zgarishtirishda qurilgan piyesasini tomoshachi ko'ngilni o'tkazdirlik etib sahnalashtirgan. Tüp rolünü de özü boshqarib, eng yaxshi xotin-qiz rolini boshqaruvchi nominatsiyasida belgilandi. Kirov Avulu Xalq Teatri eng yaxshi artistlar ansambli ismiga loyiq bo'ldi. Spektakl tamomlangach, artistlarni tomoshachi oyog'iga bosib olqishladi. Kelajakda da shunday bizning talantlarimiz so'nmasin, shaxslarimiz kemamasin. Kelajakda da mana shunday motor etib o'zimizning rayon xalqini, tatar xalqini, respublika xalqini suyundirib yasharlik bo'lsin. Oylıqlı Yımbaq Avtantanasında eng yaxshi üzüşən teatr kollektivlari, eng usta boshqaruvchilar belgilandi. Oylıq Oqtanish tubagında teatr san'atining ishon magnasida shishaq otuğun rastladı. Kujaka, Tatar Soğuqsuvi, Eski Qirmosh, Eski Boysar, Qo'shiq Xalq teatrlari o'zlarining ovul sahifasida tomosha ko'rsatgandan so'ng qo'shni ovullarga, gastrollarga da shularga ulgurdi. Faris Muhammadov, Laysan Gazizova, Oqtanish rayoni ma'lumot o'zagi. Эфирда Татарстан яңалыклары, без туры эфирда эшлибез, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Бүген 18 мартта башкалабыз Казанда Габдулла Тукай әдәби музейында Тукайга бүләк дип исемләнгән яңа күргәзмә ачыла. Ул бийек татар халык шагыйренең тууына 135. Габдулла Тукай әдәби музее ачылуга 35 ел. Татарстан Республикасында туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышланып уздырыла. Тукайга бүләк күргәзмәсендә 4 танылган рәссамның эшләре куела. Бу Татарстанның халык рәссамнары Виктор Аршинов, Михаил Кузнецов, рәссам Асия Семенова, Үзбәкстанның халык рәссамы Озат Хабибуллинның эшләре. Күргәзмә бүген көндезге сәгать 3-тә ачыла. Тукайның әдәби музеена рәхим итегез. Хезмәт юлын һөнәр училищесында укып, заводта гади эшче булып башлаган һәм инженер дәрәҗәсенә күтәрелгән кеше ул. Әдәби әсәрләрендә дә гади кешеләрнең катлаулы, гыйбрәтле язмышларын сурәтли. Сүзебез Теләче төбәгендә туып үскән язучы, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Нурислам Хәсәнов турында. Аңа 80 яшь тулды. Юбилар белән хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов очрашты. İcad kişisinin zor büyüklükке ымтылу yolunun şişme başında məktəb yılları, üsmür şaq ымтылыşı, student şaqlarındağı icad tügəreklerinin yığıntısı bulmay qalmıdır. Uluq yazıcılarının kengəşləri, ədəbiyyat sənğət yönəlişindəki yaşlarının bir-birisi bilən aralaşığı da üsüş dərəcəsinə aktivlik üstüdür kebek. Şiirlər бастырғаш, бір жиынтықлық болғаш, аннары мында заводқа келгешті, мында Ғали Хужиев деген язушы бар біздің. Ишул 22-ші завод, 16-ші завод деп жүрелер. Бүгін күндайды моторлар түзу производство бірләшмәсі. Ишунда екі заводның теге әдәби түгәрәгінде алып бардылар. Анда башта Ғали Аби эшләде, аннарын соң Мустафа Нығман, аннары Рәшид Гәрәй дә булып алды, аннары булып алданда теге Барлас Аби Камалов тагын. Ул вакытта бит әле Гариф Ахунов председатель инде, ул инде эшче темасы дип күтәрик, шуларны күтәрик, буларны күтәрик дип, шул эшчеләр темасы белән рухланып, мин инде анда очерклар яза башладым. Башта очерклардан соң инде аннары хикаяләр, шигырьләрдән соң инде нәсер, шул ук нәсер прозада бит инде. Шул нәсерләрдән соң инде үземне сынап карый башладым. Инде мин теге күп кенә хикәяләр басылгач, Совет әдәбияты журналы инде бүген Казан утлар журналы. Инде безне фотолар белән бирәләр. Аннары әдәби ел йомгакларында билгеләп тәүтеләр. Менә эшче темасын язган шигырьләр, менә Нурислам Хәсәновның хикәяләр фәлән дигән дип инде хәзер телгә керә башладым инде мин. Шул телгә кергәч, повестларга киттеннәр. Чөнки повестлар языр өчен ул шигырь бер нәрсә, шул хикәяләр, аннары повестларда инде шунда кешеләр характерын чарлыйсың, аларны күрәсең, нитәсең. Анда инде төрле образлар кирәк, анда проблема кирәк, конфликтлар кирәк. Шулар булмаса, чөнки бит
кешеләрне танымый торып, син үзең дә белә алмыйсың. Менә бу характерда, бу булай, бу нәрсәгә ни ул ничек карый, бу нәрсәгә карый. Һәрбер кеше үзенең чамасын белеп, аң үсеше булырга тиеш, кругозоры булырга тиеш. Дөньяны күз алып белергә кирәк. Һич шиксез, һәр кеше үзенең туган төбәге, авылдашлары, газиз җир халкы белән аралашып яши. Безнең героебыз да авылдашларының тормышы, көнкүреше, уңышлары белән шатланып, уңышсызлыкларына кайгыртып борчыла. Һәм әлбәттә үзенең барлык шатлыгын һәммәсе белән дә уртаклашырга теләве, күрешеп сөйләшүе уе белән янып яши. Гомумән менә ул иҗат турында туган җир табигатен кайтмыйча да бул үзенә үзе тарту кеше шунда инде. Аннары анда кайткач, аның бөтен илһамның, аның табигаты белән үскән инде. Аның сулары, инешләре, кешеләре белән аларның теле кирип калган бит сөйләгәндә. Әгәр дә шул тел байлыгы безнең якта Фатих Хөсни ягы бит инде. Тел байлыгы көчле. Әнә шулар инде хәзер шуларны, шул табигатны күргәч, ниләрне күргәч, алар инде туплап андагы характерлар белән кичкенәдән очрашкач, аларны ничектер гомумиләштереп, сүрәтләгәндә һәрберсен кертеп җибәрәсең. Аны инде белмәгән табигатны алмыйсың, үзеңнең туган җиреңнең, туган урманның, туган болынның тегесе, монсы белгән кешеләр, кайбер характерлар килеп керә анда бит бер төрле булырга тиеш түгел бит. Берсе булайрак холкы, берсе булайрак холкы, берсенең һәрберсенең үзенең әйтә торган сүзе бар инде аның менә шулай. Әйе, берничә дистә елдан артык иҗат юлында Нурислам Хәсәновның каләме бик күп әсәрләрне дөньяга тудырды. Бер артлы язылып, эченә күп санлы повесть, очерклар, шигырь, нәсер, парча, йөзләгән хикәяләрне берләштергән китаплары укучылары кулында сыену урыны тапты. Һәм ниһаять, бик теләп көтелгән, бүгенге реаль чынбарлыкны тасвирлаган романы да пәйда булды. Һич шиксез, иҗат кешесенең иң беренче чиратта язылган әсәрләренең, бастырылган китапларының киләчәге, үз укучыларын табуы мәсьәләсе дә борчый. Ниндидер яшьләргә әзерлек җитми дип, аннары китапны укуга, сәнгатькә хәзер игътибар сүрелде, игътибар җитми. Менә дөньяга акчага кырылган хәзерме? Юкса дөнья әхлакта, моральдә тора, рухи тәрбия булмаса, рухи традицияләребез булмаса, безнең теге нинди генә экономик күрсәткечләргә ирешсәк тә, нинди генә пирамидалар төзесәк тә, алар җимерелә. Дөнья шул әнә шул мораль, әхлак мәсьәләләрендә. Әхлаксыз, тәрбиясез кеше без тәрбиялибез икән, безнең инде сүрелә икән менә шул нигә сәнгатькә, әдәбиятка булган карашыбыз бетә икән, кеше тәрбияли алмыйбыз икән. Менә яшәп калганда ашап калыйм принципы дип кенә яшәсәк, менә бу әдәбиятны үстерү кыен. Нурислам Хәсәнов бүгенге татар прозасының нык каләмле, ачык юнәлешле, кабатланмас характерлы стилгә ия булган сирәк әдипләрнең берсе. Ул язмышларны тормышның үзеннән алып, киң клаш белән курыкмыйча сөйли. Тәнкыйть булсын өченгә генә сөйләми. Туган җирен, туган халкын, изге ана туфрагын ихластан үз иткәнгә, илгә, көнгә изгелек теләп яза. Бу иҗат яшәешне, тормыш агышын аңлап, гыйбрәтләр һәм сабаклар ала белүчеләргә төбәлгән. Ул кешеләрнең күңелләрен тагы да матуррак булуын тели. Үз каләмен тик шуларга багышлый, армый-талмый аларга хезмәт итә. Фәннур Хәсәнов, Таһир Хәсәнов, Наилә Нәҗипова, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Чулпан Әмири бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Сау сәламәт булыгыз. Иртәгә иртәнге 9 тулып 20 минутта очрашырбыз.